بسم الله الرحمن الرحيم. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirli din kardeşlerim, kadirli milletleşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ya rabbil alamin. Менә без бүген үзебезнең чираттагы дәресебезгә җилештек. Бүгенге дәресебезнең темасы гуннасыз идгам. Искә төшереп китик әле. Нәрсә ул идгам? Идгам дигән сүзне ишетүгә үк безнең күз алдыбызга бер әйбернең икенче әйбергә кирип китүен күз алдына китергә тиешбез. Тәҗвид фәнен өйрәнгәч инде без инде билгеле бер хәреф икенче хәрефкә кирип китте дигән сүз. Үтәбез нун сәкен һәм тәнвин кагыйдәләрен. Менә инде бүген без бит әйттек, нун сәкен һәм тәнвин кагыйдәләре 4 төрлегә бүленә. Без аларның икесен үттек инде. Исхар, ачык итеп уку һәм идгам гунна белән. Инде бүген без өйрәнәчәкбез гуннасыз идгамны. Гуннасыз идгамны аңлар өчен аның формуласын карап китик. Сәкенле нун һәм тәнвиннәрдән соң кайсысы гына торса да, алардан соң килсә ике хәреф ләм һәм ра килеп чыга. Гуннасыз идгам. Сәкенле нуннан яки тәнвиннәрнең берәрсеннән соң ике хәреф килсә ләм яисә ра хәрефләре килсә, безнең гуннасыз идгам барлыкка килә. Менә карап китик әле. Ике сүз. Мин ләдүнкә. Менә без өйрәнә торган тема. Нун сәкен, аның артыннан ләм хәрефе килә. Менә бу очракта безнең нун хәрефебез ләм хәрефе эченә бөтенләй белән кирип чыга. Нун хәрефенең махричы да калмый һәм аның сыйфаты да калмый. Шуның өчен ул анда бөтенесе бергә кирип киткәч, нун хәрефенең бер әйбере дә калмагач, гуннасы да була бит инде. Гунна кирип китте була. Менә гуннасыз идгам барлыкка килә. Һәм без аны Коръәндә ничек күрәчәкбез? Коръәндә менә шушы сәкенле нун хәрефенең өстендәге сәкенен язмаячаклар. Менә монда чиста булачак. Менә ләм хәрефе өстендә барлыкка киләчәк шадда. Һәм без аны укыйбыз, н хәрефен төшереп калдырабыз. Менә бу нун хәрефе без төшеп кала, инде арттагы ләм хәрефе икеләнә. Милләдүнкә. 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 Хәзер инде карыйк тәнвиннәргә мисал. Менә монда вәйлүн ликулли дигән ике сүз. Тәнвиннәр бит инде алар безнең кайда урнашкан булалар? Тәнвин ул сүз азагында килә торган сәкенле нун хәрефе. Һәр вакыт тәнвиннәр сүз азагында булалар. Менә беренче сүз монда вәйлүн. Икенче сүзебез ликулли. Шуларны кушып укыганда безнең вәйлүн дигәндәге тәнвин ичендә яшеренгән сәкенле нуныбыз кирип китә ләм хәрефе иченә. Һәм шунда нун хәрефе бөтенләй белән аның махричы да юкка чыга. Аның сыйфатлары да юкка чыга. Ул бөтенләй белән юкка чыга. Бер дә нун хәрефе булмаган кебек біз аны төшереп калдырабыз. Инде менә шушы артындагы килә торган ләм хәрефен икеләтәбез. Biz аны укыйбыз. Вәйлүлли кулли. Вәйлүлли кулли. Вәйлүлли кулли. Һәм инде Коръәндә аны ничек күрәчәкбез? Коръәндә безгә менә монда идгам кагыйдәсе белән укырга дип 69 кебек язылган тәнвинебез безнең 99 кебек формага керә. Инде артыннан килә торган ләм өстендә шадда барлыкка килә. Менә вәйлүлли кулли. Вәйлүлли кулли. Менә монда ике сүз. Мин раббихим.
Айрым гына укыганда беренче сүзне укыйбыз чип-чиста әйтеп, ны әйтәбез. Минне. Икенчесе раббихим. Инде бергә аларны кушып укыганда безнең идгам гунна белән укылырга тиешле. Безнең менә бу мин дигәндәге н хәрефе без бөтенләй белән арттагы киләтегән ра хәрефе эченә кереп китә. Без аны кушып укыганда н хәрефен укымыйбыз, әмма ләкин артыннан киләтегән ра хәрефен икеләйтәбез. Мир раббихим. Мир раббихим. Мир раббихим. Менә монда шулай итеп укырга дип Коръәндә аның үзенең галәмәтләре була. Менә шушы сәкенле нун хәрефенең сәкенен язмаячаклар. Ул чиста торачак. Һәм артындагы раббихим дигән сүзнең ра хәрефе өстенә шәддә куячаклар. Һәм менә сез шуны ук күрүгә без инде аңлаячакбыз. Әйе, монда нун хәрефе белән ра хәрефе арасында идгам, гуннасыз идгам килеп чыкты. Шушы кагыйдә белән укырга дип. Без нун хәрефен төшереп калдырабыз, ра хәрефен икеләйтәбез. Мир раббихим. Мир раббихим. Мир раббихим. Менә монда ике сүз очрашты. Гафуран рахимен. Айрым гына укыганда гафуран. Монда сүз биткән тәнвингә. Икенчесе рахимен. Инде бергә кушып укыганда без инде монда идгам кагыйдәсе белән укырга тиешбез. Менә бу гафуран өстендәге беренчесе бит инде аның менә нәрсә фатха була. Дип укыйбыз. Икенчесе нәрсә? Монсы менә сәкенле нун хәрефе. Менә шушы сәкенле нуныбыз кая китә? Менә монда ра хәрефе эченә кирип китә. Без укыйбыз гафурар рахимен. Гафурар рахимен. Гафурар рахимен. Нун сәкенле нуныбыз ра хәрефе эченә бөтенләй белән кирип китте. Монда нун хәрефенең берәй-бер дә калмады. Махричы да калмады, сыйфаты да калмады. Менә ра хәрефе эченә кирип киткәч, ра хәрефе инде икеләнде. Без укыйбыз гафурар рахимен. Менә каян беләчәк безгә шулай итеп укырга дип. Менә монда Коръәндә шулай итеп укырга дип безгә тәнвинебезне кыйыклаталар. Безнең бит инде менә булай тора иде. Ничек үзгәртәләр? Менә булай итеп үзгәртәләр. Һәм арттагы ра хәрефе өстендә дә шадда барлыкка килә. Менә шушыны күрү белән гафуран өстендә безнең тәнвинебезнең кыйык хәлгә килүен күрү белән без инде арттагы хәрефкә игътибар итәргә тиешбез. Безнең арттагы хәрефебез ра. Ра хәрефе ул идгам гунналы хәрефеме. Шушы менә бу нун хәрефебез ра хәрефе эченә кирип китте. Шуның өчен ра хәрефебез безнең икеләнде. Нун хәрефен без укымыйбыз, төшереп калдырабыз. Инде ра хәрефен икеләтәбез. Гафурар рахимен. Гафурар рахимен. Менә хәзер шушы без котактада карап киткән мисаллар бөтенесе дә китабыбызның 52-нче битендә күрсәтелгән. Менә монда язган гуннасыз идгам. Ул гарәпчә була инде идгам билә гунна. Гуннасы булмый. Беренче хәреф монда менә таблица формасында күрсәтелгән. Беренче хәрефе без лам, икенчесе ра. Милладунка. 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 Вайлулли кулли. Вайлулли кулли. Вайлулли кулли. Аның артыннан монда тагын бер мисал безгә биргәннәр. Хумазатил лумазатин. Хумазатил лумазатин. Хумазатил лумазатин. Язылган хумазатин. Монда тәмарбут артында тин дип язылган. Хумазатин. Айрым гына укыганда без шулай укырык. Хумазатин дип. Икенчесе лумазатин. Кушып укыганда безнең хумазатиннең н элеше сәкенле ныбыз лам хәрефенә кирип китә һәм лам икеләнә. Хумазатил лумазатин.
Humazatин lumazatin. Мында инде хәзер ра хәрефенә мисалларга карыйбыз. Мир раббихим, мир раббихим, мир раббихим. Икенче сүзебез минне. Беренче сүз монда минне, икенчесе рухина. Икесен бергә кушканда нун хәрефе ра хәрефенә әйләнә. Мир рухина, мир рухина. Мир рухина. Монда шулай итеп укырга дип нун хәрефе өстендә бер әйбердә язмаганнар, аның сәкенен язмаганнар. Һәм инде арттагы рухина дигән сүзнең ра хәрефендә шадда барлыкка килгән. Без нун хәрефен укымыйбыз, ра хәрефен икеләтәбез. Мир рухина. Инде икенче графада, өченче графада без хәзер тәнвиннәргә мисаллар карыйбыз. Гафурар рахима, гафурар рахима, гафурар рахима. Икенчесе ларауфун рахим. Беренче сүз бу сүзләр тезмәсендә ларауфун, ларауфун, рахимун, рахимун. Икесен бергә кушып укыганда ларауфур рахимун, ларауфур рахимун, ларауфур рахимун, ларауфун рахимун урнына ларауфур рахимун. Нун хәрефен төшереп калдырабыз, чөнки ул ра хәрефе эченә кирип киткән. Менә җәмәгать, бүгенге өйрәнәчәк теманы без бөтенесендә карап чыктык. Менә Коръәни Кәримдә без каян беләчәкбез идгам, гуннасыз идгам кагыйдәсе бар икәнен. Гуннасыз идгам сәкенле нун һәм тәнвин кагыйдәләрендә барлыгы ике генә хәреф белән укыла. Лам һәм ра. Һәм инде аның билгесе булып, безгә монда идгам, гуннасыз идгам белән укырга кирәк икәнен ничек күрсәтәчәкләр? Сәкенле нун хәрефе өстеннән менә монда язмаячаклар. Сәкенен язмаячаклар. Арттагы лам белән ра өстендә ничек барлыкка килә? Шадда куячаклар. Менә монда бу хәрефләр өстендә һич шиксез анда шадда булачак. Инде тәнвиннәргә килгәндә ничек? Тәнвиннәргә килгәндә безнең бит инде гадәти язылышыбыз ничек? Тәнвиннәр бер-берләре өстенә тип-тигез параллель итеп язылган булалар. Беренчесе аның икенчесе н. Беренчесе аның икенчесе нун. Беренчесе менә монсы безнең дамма, у була, монсы н. Нун. Инде монда кагыйдә белән укырга кирәк икән дип безгә аларны үзгәртәчәкләр. Менә шушы тигезлек параллель бетәчәк. Икенчесен кыйгайтачаклар. Менә монсын менә кыйгайтачаклар. Һәм инде 69 кебек тора торган тәнвин дамма 99 кебек итеп үзгәртәчәкләр. Менә бу 60-ны бетерәләр дә 99 итәбез. Без менә тәнвиннәрнең шушындый формага кергәнен күрү белән артындагы хәрефкә игътибар итәргә тиешбез. Әгәр дә артындагы хәреф менә лам яки ра булса, бу инде һич шиксез гуннасыз идгам кагыйдәсе белән укылырга тиешле була. Менә җәмәгать, бүгенге безнең дәресебез ахырга якынлашты. Мин сезне үземнең киләсе дәресләремдә дә көтеп калам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.